Читаем татарскую классику. Амирхан Еники, Коръән Хафиз. 17 елның көзе. Гаҗәп кызыклы, шуның белән бергә әллә нинди буталчык бер вакыт иде. Узган кыш патша төшерелгәч, шәкертләр хөррият диделәр дә бөтенләй авыздыкларын салдылар. Мәдрәсәдә электән килгән тәртип низам бозылды, укуларның рәте чираты китте. Җитмәсә, былтыр гына килеп укыта башлаган арык гәүдәле һәм юаш табигатьле Гариф хәлфә дә бик йомшак кеше булып чыкты. Ул бөтенләй көчсез, гаҗиз иде. Андагы аттай таза шәкертләр бәләкәй арык хәлфәнең тәмам башы өстеннән йөриләр иде. Акыралар, бакыралар, бер сүзен колакларына элмиләр, үзе күрмәгәндә артыннан мыскыллап көләләр. Кыскасы, мискенкәйгә көн күрсәтмиләр иде. Кайда инде ул монда дәрес? Хәтта бишара хәлфәнең сыйныфта утырып елаган чаклары да булган дип әйтә торганнар иде. Түзмәде безнең йомшак күңелле мескен хәлфәбез. Тотты да мәдрәсәбезне ташлап каядыр китте. Инде менә аның урынына яңа хәлфә килде. Билгеле, без аны бик кызыксынып каршы алдык. Бу инде Гариф хәлфә кебек шәкертләр арасында югалып калырлык кечкенә өтек кеше түгел иде. Озын кара казаки кигән, нечкә билле, киң күкрәкле, уртадан калкурак нык какча гәүдәле, бәрхеттәй кара сакал әйләндерелеп алган ап-ак чырайлы, юешләнебрәк торган кызыл иренле, ефәктәй йомшак кара мыеклы һәм аз гына сары йөгертелгән елтыр кара күзле бик чибәр кеше иде ул. Беренче күрүендә үк ул безгә күзләрен кысыбрак, матур иреннәрнең чите белән генә елмайгандай итеп, эченнән генә нидер уйлап, нидер чамалап, яшерен астыртын гына карап торган иде. Һәм без аның чын уен, чын теләген белмәсәк тә, бу юлма-юлы астыртын карашыннан ихтыярсыз шомланып, эчебездән генә калтыранып та куйган идек. Онытмас борын тагын шуны да әйтим әле. Баштарак без аның исемен дә ачык кына белә алмыйча тордык. Безгә аны Хафиз хәлфә дип таныштырдылар. Шул ук вакытта бу кеше Коръән Хафиз дип тә әйттеләр. Тик бераздан гына төшенеп алдык. Чын исеме дә Хафиз. Һәм шуның белән бергә Коръән Хафиз да икән ул. Бер уңайдан тагын шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Безнең мәдрәсәне Искәндәр ахун мәдрәсәсе дип тә йөртәләр. Мәдрәсәнең 2 бинасы бар. Берсен гади авыл өе сыман яңа мәдрәсә дип, ә икенчесен такта белән тышлаган зуррагын иске мәдрәсә яки сары мәдрәсә дип тә атыйлар. Сарыга буялган иде ул. Яңа мәдрәсәдә күбрәк дәүләкән балалар укып йөри. Хәер, былай сыйныфлар дип зур итеп әйтү дөрес тә булмас. Чөнки бер өй эчендә беренче тапкыр алифба һәм иман шарты күтәреп килгән 7-8 яшьлек балалар да укый, инде ничәдер кыш рәттән Коръән һәм хәдис ятлап йөргән 14-15 яшьлек малайлар да бар. Ә сары мәдрәсәдә төрле авыллардан килгән зур шәкертләр ятып укыйлар. Булар инде типсә тимер үзәрлек таза егетләр. Үсләрендә бәрәнечле билле бишмәт, башларында камачитле бүрек, муеннарында ак шарф, кулларында ак перчатка, ә аякларында читек яки тула уйык өстеннән кигән тирән киез каталар. Бик киез булырга яраталар. Искәт белән кашларын нечкәртәләр, бармакларына берәр кыз исеме язылган кашсыз йөзек кияләр һәм безнең ише вак малайларга "Hey, кайныш!" дип кенә дәшәләр иде. Аларның күбесе дин буендагы башкорт муллаларының һәм байларның мулла мәзинлеккә укый торган малайлары иде. Аларга йөге белән азык килә һәм кыш буе җылкы ите, сары май ашап, бавырсак ашап ятканлыктан алар бик тазалар һәм бик мутлар иде. Кайберәүләре качып-посып кына яр буендагы Шаймурат бичәсенә бал ишәргә дә йөриләр иде.
Коръән Хафиз белән беренче очрашу бик нык хәтердә калган. Без әле бу елларда да борынгыча астыбызга киез салып, тәбәнәк өстәлләр артына тезләнеп утыра торган идек. Бик уңайсыз, бик авыр иде булай утыруы. Аяклар оеп, катып бетә, аларны кая сузарга нишләтергә белмичә йөдәп, җафаланып бетәсең. Әмма бу тәбәнәк өстәлләрдән күрәсе җафалар алда булган икән әле. Дәрес башланды. Коръән Хафиз һәр кайсысына каш астыннан сөзеп кенә карап алды. Кайберәүләрдән «Мондагымы, читтәнме?» яки «Атаң кем?» дип кенә сорап куйгалады. Тәбәнәк өстәлләр яныннан китап дәфтәрләребезне карап узды. Шул чагында бер малайның түбәтәе астыннан чыгып торган җилкә чәчен каты гына тартып алды. Көлемсерәп, «Поп малайым әллә син?» диде. Малай дәшмәде. Тик күзенә мөлдерәп яше генә килде. Тагын күршесенә ниндидер пышылдаган икенче бәләкәй генә малайның маңгаена бер сүз әйтмәстән Коръән Хафиз куш бармаклар белән чиртеп алды. Җиңел генә чиртте кебек, шулай да малайның маңгае кызарып бүртеп чыкты. Без барыбыз да ни өчен дип бик аптырап сагаеп калдык. Бу хәлдән безнең ичебезгә салкын бизгәк шикелле өшеткеч бер курку йөгерде. Шушы беренче очрашудан соң мәдрәсәдә һәр төрле шау-шу басылды, тузан да басылды, эшен генә түгел, бөтен ихатасын үле бер тынлык басып алды. Безнең өчен уйнау да бетте, көлү дә бетте, шаярыны исә бөтенләй оныттык дияргә ярый. Икенче көнне инде безнең хәлфә кулында 3 талдан үреп ишкән озын чыбык күрдек. Хәер, шәкерт өчен чыбык бик таныш нәрсә ул, әмма чыбыргы сыман итеп үргәнен безнең әле татыганыбыз юк иде. Бик зәһәр нәрсә икән ул. Ничектер сиздермичә генә килеп чыга торган йылан төсле булып күренә башлады ул безгә. Менә әйтик, сыйныфта шәкертләр китаплары өстенә иелеп, тынык кына гүләп, һич ни уйламыйча сабакларын ятлап утыралар. Шул чакта әлеге эчтән ишкән чыбык кинәт баш очыбыздан выжлап берәрсенең сыртына барып төшә. Шәкерт чынлап та йылан чаккандай үз-үзен белештермичә сикереп чинап җибәрә. Бөтен сыйныф сискәнеп, агарынып китә. Ни булды? Ни өчен бу? Берәү дә шауламады, тынлыкны бозмады бит югыйсә. Тик соңыннан гына беләбез. Бишара малай күршесенә борылып нидер әйтмәкче булган. Имеш шуның бары өчен генә сыдырылган аңа. Беләсезме, ул бит бер сүз әйтмичә, бернинди дә кисәтү фәлән ясап тормыйча, җитмәсә әле майлы йылтыр күзләре һәм кызыл иреннәре белән көлемсерәп кенә сине сыйпап алгандай китереп суга. Һәм әйтергә кирәк, бик яман суга. Берни көтмәгән малай исә кычкырып елый да алмый. Елап җибәрсә, хәлфә моның өчен ишкән чыбыгын бер-бер артлы тагын да катырак төшереп ала. Башынамы, битенәме, аркасынамы карап тормый. Кечерәк шәкертләр моңа түзә алмыйлар иде. Күбесенең кайткан чакта балак буйлары юеш була торган иде. Шулай итеп, башта безне үзенең чибәрлеге һәм көязлеге белән сокландырган Коръән Хафиз бик тиз арада бөтен мәдрәсәнең коты алган ерткыч Зубанига әверелде. Ерткычның һич чамасы юк иде. Бер кызып китсә, аның йылмаюы ыржаюга әйләнә, күзләрен тәмам кан баса иде. Мондый чагында ул шәкертне колагыннан сөйлеп торгыза иде дә, бар көченә кизәнеп, яңагына салып җибәрә иде. Шәкерт егылып китсә, яңадан торгызып, тагын сугып йыга иде. Аннары баз ишеген ачтырып, шунда типкәләп төшереп җибәрә иде. Бер көнне ул Минәхмәт дигән шәкертне чәйханәдән вакытында чәй китереп җиткермәгән өчен шул кадәр рәхимсез кыйнады ки, теге бишара хушыннан язды. Авызыннан хәтта канлы күбекләр килде. Үлә дип торабыз. Бары йөзенә салкын су сипкәч кенә күзен ачты. Анда да бик озак тора алмыйча иден уртасында бөгәрләнеп ятты. Шуннан соң Минәхмәт мәдрәсәгә аяк басмас булды. Моның ише кансыз кыйнаулар еш кына булып тора иде. Мәсәлән, Сафиулла абзый малае Габделбарының да шундый кыйнауладан соң колагы агып йөри башлады. Ләкин мондый имгәнүләргә Коръән Хафизнең һич исе китмәде. Аз гына да тыела белмәде. Һаман әвәлгәчә елмайганда ыржаеп,
тиргә мич сүкми генә шәкертләрне вата бирде. Әмма безне утлы табада биеткән шул йырткыч залим, беләсегез килсә, мәдрәсә тышында бөтенләй икенче кеше булып йөри иде. Коръән Хафиз. Аның шушы бер исеме үзе генә ни тора. Һәр кемнең телендә ул, һәр кемнең күзе аңарда. Намаз вакытында гомуми сафка басмый, ахун хәзрәттән бер генә адым арттарак ялгыз басып тора. Намаздан соң хәзрәтнең уң ягына утырып, матур көчле Мисыр мәкаме белән кычкырып Коръән укый. Аш мәҗлесләреннән дә аны һич калдырмыйлар. Анда да ул Искәндәр ахун белән янәшә утыра һәм хәзрәт рөхсәте белән генә Коръәндә укый ул. Әгъүзу биллаһи дип аз гына сакауландырып, тавышын аз гына калтырата төшеп башлап җибәрүгә, мәҗлес халкы тәмам уйып, мәрткә киткәндәй тынып кала. Ә ишек артына җыелган хатын-кызлар, авызларын яулык читләре белән каплап, тәмам эреп, яшьләрен агыза-агыза аны тыңлыйлар. Рамазанда да тарихта ул Коръән чыкты. Шуннан соң инде Коръән Хафизның шөһрәте һәм дәрәҗәсе аеруча үсеп китте. Базарда, кибетләрдә, мәҗлесләрдә агай-эне аның зур гыйлем иясе булуына, зирәклегенә, чибәрлегенә исләре китеп, тел шартлатып сөйли торган булдылар. Озакта үтми, халык арасында Коръән Хафизны карт хәзрәттән соң мәхәлләгә имам итеп кую турында да сүзләр йөри башлады. Бу инде колакны торгызырлык хәбәр иде. Бик сак кына сөйләштеләр бу хакта, чөнки бу бик четерекле, бик катлаулы мәсьәлә иде. Хикмәт шунда: Искәндәр ахун үзе саф башкорт иде, ә Коръән Хафиз ыслак татары. Шуның белән бергә мәхәллә халкы да ике группка бүленеп йөри. Төп халык җир, су бирүче башкортлар, ә сәүдәгәрләр, приказчиклар, тегүчеләр, итекчеләр барысы да читтән килгән татарлар. Булар арасында мәхәлләгә хуҗа булу өчен һәр даим яшерен көрәш бара. Башкортлар мәхәллә башына килмешәк татарны куярга һич теләми. Ә татарлар ахун хәзрәттән соң мәхәлләгә имам итеп берәр уңган, өлгер, гыйлеме шәп татар мулласының китерергә ашкынып торалар. Шуның өстенә әле тагын Искәндәр ахунның Бохарада укып кайткан Әхмәди атлы үз улы да бар иде. Тик бишара Мәгъзум шатан иде. Бер аягы белән чокырга төшеп киткәндәй бик каты аксап йөри иде. Ләкин башкортлар барыбер аны атасы урынына имам итәргә ниятләп торалар. Сатан булһани, үзебезнеке булыр, диләр иде алар. Ә татарлар исә: гафу итегез, Мәгъзум ул гарип кеше. Гарип кешегә оеп намаз уку дөрес булмаячак, дип каршы төшәләр. Билгеле, алар шушы сылтау белән имамлыкны ничек тә башкорт кулыннан алып, татар кулына бирергә тырышалар иде. Иң элек шуны әйтергә кирәк: Дәүләкән кебек зур бер җирнең хәзрәте булу бу инде төшеңә дә кермәслек бер бәхет. Шуңа күрә безнең Коръән Хафиз иң элек Искәндәр хәзрәтнең үзенә ничек тә ярарга, ничек тә йылышырга тырышты. Ачыктан-ачык ялагайлык та күрсәтмәсә дә, чөнки аңа үз дәрәҗәсен сакларга кирәк иде. Ул карт хәзрәтне гүя хөрмәт итү, олылау йөзеннән аның алдында тәкъсир дип, мөбарәк зат дип баш иеп кенә торды. Ләкин булар гына карт хәзрәтнең күңелен җәлеп итмәсен, татар файдасына аның фикере үзгәрмәсен Коръән Хафиз сизенә иде. Югаланып маташу юлы белән максатка ирешү авыр булачак. Карт хәзрәтне тәмам әсир итәрлек ниндидер бүтән бер көчле, бик тәвәккәл чара табарга кирәк иде. Ә безнең ыслак мишәре Коръән Хафиз явыз усал булу өстенә бик чая кеше иде.
Эш булай тора. Искәндәр ахунның Шотан улыннан башка тагын Гайша исемле җитеп килгән кызы да бар иде. Башкорт кызларының дим камышыдай бер сылуы иде ул. Озын кара, калын толымлы, түгәрәк карасу йөзле, сызылып киткән нечкә кашлы, чиядәй иренле, инҗедәй ап-ак тешле, елмайганда бит урталары чыкраеп китә, үзе карлыгач та уйнак сөйкемле иде. Сары мәдрәсәдә ятучы шәкертләр Гайша җан дип аваларда китәләр иде. Шул карлыгачны бер күрер өчен генә алар атна саен хәзрәтнең абзарындагы тиресен түгәргә йөриләр иде. Җомгадан соң 10-15 ләп шәкерт ак шарфларын, туннарын салып, дәррәү эшкә тотыналар. Зур үрәчәле чанага тиресне төягәч, 5-6 шәкерт аны һай-һулап сөйрәп, яр астына алып төшеп китәләр. Болай ат җикмичә генә күмәкләшеп тарту да кызыграк та, һәм хикмәте вакыт та озаккаракка сузыла. Тирләп, пешеп эшләгән шәкертләрнең күзләре гел аш өенең ишегендә генә. Гайша җан чыкмасмы? Ул юк, чыкмый. Әмма өметсез шайтан дигәндәй, кайчагында көтүләре бушка да китми. Уйламаган бер чакта гына сылу кыз тәңкәле юка җиләнен башына бөркәнеп, аш өеннән ялт килеп чыга да, башын түбән иеп кенә, кечкенә ак пималары белән вак-вак атлап кына капка төбенә китә. Урамга чыгып, кемнедер көткәндәй, бер уңга, бер сулга борылып, каранып тора да, аннары керфекләрен шулай ук җиргә төшереп кенә, вак-вак атлап кына кире өйгә таба килә һәм ишеккә җиткәндә генә кыр кәҗәседәй кинәт атылып кереп китә. Авызларын ачып каткан шәкертләр шул чакта Гайшаның озын кара толымлы зифа буенда, кыйгач кашлы, бит урталары чыкраеп торган түгәрәк йөзендә ичмасам бер рәхәтләнеп күреп калалар. Һәм аларга шул җитә дә. Бигрәк тә пешеп кенә өлгергән кып-кызыл җиләк шул бу Гайша. Кемнең генә авызына өзелеп төшәр икән ул татлы сусыл җиләк. Менә шушы җиләктәй Гайшәгә безнең Коръән хафиз нәфесен суза да инде. Ул 17 яшьлек хәзрәт кызы Гайшәгә өйләнергә тели. Ләкин бу теләкнең нигезендә башлыча бик еракка каратып төбәлгән зур исәп тә ята. Әгәр Коръән хафиз берәр мөгъҗиза белән Искәндәр ахунның кияве булып алса, бай мәхәллә һичшиксез аныкы булачак. Коръән хафиз суфиланып күп йөрде. Ләкин коры исәп һәм азгын теләк һәр вакытта берәр очыннан сүтелә башлый. Коръән хафизнең мәдрәсәдәге йырткычлыгы тышка чыкты. Халык теленә керде. Кайбер ярлы ябагайларның балалары укуларын да ташладылар бит. Хәлфә кыйнаганнан соң колагы ага башлаган әлеге Габделбариның әтисе Сафиулла абзый, әйтергә кирәк, Дәүләкәннең мөхтәрәм сәүдәгәрләрнең берсе ул. Хәлфә өстеннән хәзрәтнең үзенә туп-туры шикаят белдерә. Бу инде хәтәр нәрсә, ышанычлы терәкләрнең берсе какшый башлау дигән сүз. Шуның өстенә Коръән хафизнең бузык хатыннар белән чуалуы турындагы сүзләр дә ешрак кабатлана башлады. Әгәр бу сүзләр ахун хәзрәткә барып җитә калса, Гайшәдән генә түгел, бөтенесеннән дә колак кагарга мөмкин. Кыскасы, Коръән хафизгә ашыгырга кирәк иде. Тарихи вакыйгалар ул кышны бик куерып китте. Әйткәнемчә, Коръән хафиз безнең мәдрәсәгә 17нче елның көзендә килгән иде. Бөтен Русияне инкыйлаб ташкыны басып киткән бер заман иде бу. Ерак байтахәттән көчле инкыйлаб җиле ниһаять безнең кечкенә Дәүләкәнгә дә килеп җитте. Бездә дә Совет дигән яңа власть урнашты. Коръән хафиз менә шушы буталчык, хәвефле вакыттан файдаланып калырга уйлый да. Көннәрдән бер көнне ул карт хәзрәт алдына барып, түбәнчелек белән, ләкин ачыктан-ачык сүзен башлый. Мөхтәрәм тәкъсир, сезгә зур гозерем бар,
ди шибәр йөзендә әдәп белән әрсезлекне бергә чагылдырып. Тугры сүзем өчен кәефегез кырыла күрмәсен. Бары изге теләктән чыгып әйтеп, Тәңрем моңа шаһит. Заманнар бик буталды, мөхтәрәм хәзрәт. Иртәгәсе ни буласын берәү дә белми. Зур афәтләр килүе мөмкин. Аннары гафу итегез инде. Сезнең дә картлыгыз бик җиткән. Хак Тәгаләнең тәкъдирен белеп булмый, үз янына чакырып алуы да мөмкин. Максатым, иманым шикелле суаф. Калбем түреннән чыккан соңгы үтенечемне кире какмагыз. Хәзрәт, кызыгыз Гайшә бикәне миңа хәләл җифетлеккә бирсәгез иде. Җитте, хәлфә, җитте, диде хәзрәт кулы белән ишара ясап һәм көчкә сулышын алып. Сез кем хозурына килүегезне белеп килдегезме ул? Белеп килдем, хәзрәт, бик яхшы белеп килдем. Карт хәзрәт авыр күз кабакларын яртылаш кына ачып, судай тонык күзләре белән көяз сылу Коръән хафизгә текәлә. Алайса, ишек төбенә китеп, минем сүземне тыңлагыз. Килмешәк мишәр өчен минем үстергән кызым да, әзерләп куйган мөнбәрем дә юк. Ишеттегезме? Барыгыз. Моннан соң бусагама аяк басасы булмагыз. Моны ишетеп, Коръән хафиз башта агарынып китә. Беравык сүз таба алмыйча катып тора. Аннары кара яны буылып әйтә. Сез тәкъсир. Бу сүзләрегез өчен бер үкенерсез. Мин бу вакыйганы онытачак түгелмен. Бу хәлдән соң Коръән хафиз мәхәлләдә юк була. Без шәкертләр ерткыч дилгәннән котылган чебиләр шикелле бер иркен сулыш алдык. Әмма шулай да ул мәлгунның бөтенләй үк юкка чыгуына күңел нигәдер ышанып бетми иде. Кешесе андый түгел. Кабердән әйләнеп кайта торган бит ул. Озын сүзнең кыскасы, Коръән хафизның тагын әле бер дәүләкәндә пәйда буласы без ничектер сизенеп, көтеп йөрдек. Һәм ул кайтты да. Бу шул кадәр шаккатыргыч әкәмәт бер вакыйга булды ки, дәүләкән халкы прямо бит чабып ах итте. Валлаһи дип әйтәм, әгәр шушы вакыйга булмаса, мин дә күпме гомердән соң ул бәндә турында вакыт әрәм итеп язып та тормас идем. Хәзер тарихның ничек беткәнен тыңлагыз. Язга чыгу белән дөньялар тагын буталып китте. Аклар, кызыллар сугышы башланды, каяндыр ниндидер тагын чехлар дигән нәрсә калкып чыкты. Менә шул чехлар җәй башында безнең дәүләкәнгә дә килеп керделәр. Совет урнаштырып йөрүчеләр каядыр юк булдылар. Өездә нинди власть, кем кемгә хуҗа, белгән кеше юк. Әллә нинди билгесез, ышанычсыз бер вакыт иде. Һәр кем өендә посып ята. Байрак кешеләр хатын бала чагаларын читтәрәк торган тынычрак авылларга күчерделәр. Искәндәр ахунда буй җиткән Гайшәсен солдат күзеннән саклау өчен булса кирәк, үзенең туган ягы Ташлыярга озатты. Чехлар тордылар да дәүләкәнне ташлап чыгып китте. Дәүләкәнгә беренче тапкыр кызыллар килеп керде. Кырыклап улау, 200ләп кеше. Биразы ат өстендә, күпчелеге җәяүле гаскәр. Чын армия идеме бу, хәзер инде әйтә алмыйм. Ахрысы Быгырыстан, Бәләбәй тирәсеннән җыелып чыккан аерым бер отряд кына булгандыр. Үз башлары да, кораллары да аларның бик чуар иде. Бер ишләре окопларда аунаган иске шинельдән, икенчеләре үзләренең чикмәннәреннән, күбесендә штыклы озын мылтык, калганнарында көпшәсе киселгән кыска мылтык, кайберләрендә бер нәрсә дә юк. Кыскасы, кем нәрсә тапса, шуны кигән, шуның белән коралланган булса кирәк. Ләкин бөтенесендә дә уртак бер нәрсә.
Башларында яки күкрәкләрендә зур кызыл тасма. Шул тасма булмаса, аларның акмы, кызылмы, яшелме икәнен тиз генә аерып та булмас иде. Отряд килеп кергән көннең төнендә үк Искәндәр ахунның капкасын кемдер бик каты дөбердәтергә тотына. Өй эчендәгеләр сискәнеп уяна. Тында алырга куркып көтеп торалар. Бер заман туп-туры хәзрәт яткан түр якка берәү атылып килеп керә. Шпорлы итекләрдән, кызыл галифедан, ак папахадан, папаханың бөтен буена кыйыклап кызыл тасма тоткан. Аркылы-торкылы кайыш шлеялар кигән, бер янтыгында кылыч, икенче янтыгында наган. Зур кара мыеклары орчыктай ике якка сөзеп тора. Идән уртасында аякларын аерып баса да бу, түшәгендә утырган хәзрәттән кычкырып сорый. «Я, тәкъсир, таныйсыңмы?» «Таныйм», диде хәзрәт аз гына көттереп. «Танысаң бик әйбәт. Безгә хәзер исәп-хисапны үзәр вакыт җитте». Хәзрәт кирфеген дә какмыйча Коръән хафизга озак кына карап тора. Аннары тәмам аптыраган, исе киткән кешедәй ихтыярсыздан сорап куя. «Кара әле, ничек сине җир йотмый, ә? Алланың дәргахыннан сөрелгән хаин син. Син җир күтәрмәс нәҗес, кабих зиначы син. Күкләрнең каһәре яусын башыңа мөртәт». Һәм бәддуа кылгандагыча ике кулын сырты белән битен сыбырып куя. Күзләрен ялт-йолт йөткән Коръән хафиз сабырсызланып аңа кычкыра. «Хәзрәт, Аллаңа сыенырга өлгерерсең, минем вакытым юк. Сүзне бетерик. Кайда Гайша бикә? Авызыңны хәзер кайнар кургаш белән тутырам. Кайда Гайша бикә? Чакыр тизрәк, я!» «Гайшаны түгел, көчегемне дә бирмим мин сиңа. Көчегемне!» «Юк, бирәсең, җаныңны алам, тәкъсир сузма!» «Җанымны да син ала алмыйсың, бәдбәхет. Җаным Аллаһ хузурына китәчәк». «Атам!» «Ат, я ат, ник атмыйсың?» Коръән хафиз сыңар күзен кысып, наганын хәзрәтнең нәкъ башына тези. Ике кулы белән түшәгенә таянып, артка каерыла биреп утырган хәзрәт ап-ак иреннәрен кыймылдатып, күзен дә йоммыйча наган көпшәсенә карап тора. Коръән хафиз акрын гына наганын кире төшерә. «Хәзрәт, кирелеңә барма. Бел, синең кебек ахуннарга көн бетте хәзер. Ә минем аркада әле син котылып калачаксың, аңлыйсыңмы шуны? Чакыр Гайша бикәне, үзем сөйләшәм аның белән». «Ул өйдә юк», ди хәзрәт тыныч кына. «Юк? Ни өчен юк? Кайда ул? Кая китте?» «Авылга китте». «Кайсы авылга?» «Анысы сиңа кирәк түгел. Хәзрәт, син уйнама минем белән. Мин синең җаныңны да җәһәннәмгә җибәрермен. Гайша бикәне дә җир астыннан эзләп табармын. Яхшы чакта әйт, кайда ул?» «Ул монда юк, вәссәлам. Сиңа, кабихкә, ялганлап тору бик зур түбәнлек булыр иде. Кайда икән сорама, барыбер әйтмим». Коръән хафиз хәзрәткә бүредәй карап тора. Әлбәттә, хәзрәт алдашмый, тик нишләтергә үзен? Түшәгендә атып үтерергәме, нишләтергә? Ә карт ахун аны үчекләгәндәй күзенә туп-туры карап әйтә. «Хе, мәлгун, атсаң ат, атмасаң чыгып булак. Җәлләт шикелле алдында басып торма». Шуны әйтүе була, Коръән хафиз чыдыртатып наганын кыса да селтәнеп бер түшәмгә атып җибәрә. Аннары бик яман сүгенеп, ишеккә бөтен көченә тибеп, атылып чыгып та китә. Һәм таң алды караңгыла аны әйтерсең баш аягы белән йота. Юалды бу кеше. Бүтәнчә ишетелмәде аның хакында берни дә. Коръән хафиз әфәнде безгә табышмакның бик авырын биреп китте. Кем булып чыкты бу кансыз ике йөзле кеше? Кая кадәр барыр ул? Язмышын кайларда, ничек итеп очлар икәнен дип кел баш вата идек. Әгәр кызыллар үзләре аның кем икәнен сизеп, башын чапмасалар, ул бит төрле кыяфәтләргә кереп әллә нинди явызлыклар эшләп бетерер. Бик хәтәр кеше иде. Ләкин күпме генә юрак маташмыйк, ул иртәме-соңмы барыбер һәлакәткә очрарга тиеш дигән нәтиҗәгә килә идек. Чөнки явыз кешенең башын нәкъ менә үзенең явызлыгы ашый да бит инде.
Моның мисалларын без бик күп күрдек. Һәм Коръән хафиз турында да бүтәнчә юрау мөмкин түгел иде. Вы прослушали произведение Амирхана Еники «Коръән хафиз». Текст этого произведения, а также другие тексты читайте на нашем сайте ozatliq.org/eyda.